Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Йогышлы авырулар хастаханәсендә хезмәт тикшерүе башланды. Моның сәбәбе нидә? Үләнне яндырган өчен штраф. Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертелде. Йогышлы авырулар хастаханәсендә хезмәт тикшерүе башланды. Сәбәбе социаль челтәрләрдә яшын тизлеге белән таралган видео. Кадрларда шәфкать туташы пациент ягына сүгенеп карый һәм ямьсез ишарә күрсәтә. Видео аңлатмада пациент үзен начар хис иткән, шәфкать туташы аны наркоман буларак кабул иткән диелә. Пациентның хәле җиңеләйгәч, ул гафу үтенүне таләп иткән. Шулаймы бу юкмы, хәзер ачыклыйлар. Врач меня посылает, вот видите, врач посылает. Это заявление в полицию. Социаль челтәрләрдә урнаштырылган видео астында йогышлы авырулар хастаханәсеннән җавап барлыкка килде. Хәзерге вакытта йогышлы авырулар хастаханәсендә хезмәт тикшерүе үткәрелә. Барлык нечкәлекләр бераз соңрак билгеле булачак. Үләнне яндырган өчен штраф. Татарстанда янгынга каршы махсус режим гамәлдә. Ул 11 майга кадәр дәвам итәчәк. Чүп-чар, үлән яндыру, учак ягу, янмый торган савытларда ризык әзерләү өчен ачык ут куллану тыела. Янгын сөндерүчеләр бакча ширкәтләрендә рейдлар үткәрә һәм тыюларны игътибарсыз калдыру нәрсәгә китергә мөмкин икәнлеге турында кисәтә. Бүген алар белән безнең тикшерү үткәрүкәмәдә тикшерүгә чыкты. Бигрәк тә коры яфракларны һәм ботакларны яндырырга ярамый. Бакчачы Вероника Шутиева белдергәнчә, ул янгынга каршы махсус режим турында белә һәм барлык таләпләрне үти. Хәзер ул кыштан соң үз участогын тәртипкә китерә, чүп-чарны капчыкларга җыя яки баклар янына туплый. Мы приготовили уже и насосы, и воду в бочках, и ветки все вот мы напилили, все у нас лежит, ждем, когда закончится противопожарный режим. Приготовили также бочки для сжигания всего этого. Действует особый противопожарный режим. Запрещено сжигать траву, мусор, приготовление пищи. Молодцы. Бүген гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре бакчачыларга Татарстанда гамәлдә булган махсус янгынга каршы режим турында искәртте, листовкалар таратты. Бакчачылар сүзләренчә, алар тыюны бозмыйлар. Собираем пока рядом с бочкой. Когда будет разрешено, тогда и сожгем. А большой мусор уже осенью все сожгли. Мешки складываем, потом будем вывозить на мусорку, на свалку, как здесь у нас СНТ присутствует, свалка, туда вывозим. Обычный мусор, мешки складываем, все, копим. Мы все зимой сожгли. Зимой, вот ближе к весне. А если там пакеты у нас есть, так, свой мусор домашний, то тоже пока в бочку сжигали, а вот сегодня уже пошли в мусорку, выбросили, все. Янгынга каршы махсус режимы гамәлдә булган чорда хәтта мишләрдә дә чүп-чар яндыру, янмый торган махсус савытларда ризык әзерләү өчен ачык ут куллану тыела. Шулай ук 1-дән 3-нче класска кадәр пиротехник әйберләр кулланырга ярамый. Тыю 11 майга кадәр гамәлдә. Хокук бозучылар административ җаваплылыкка тартылачак. Штраф күләме арттырылды. Физик затларга 10 меңнән 20 мең сумга кадәр штраф түләргә туры киләчәк. Мусор сжигать можно будет 12 мая, но опять-таки с соблюдением определенных условий. Это как минимум, если на грунте сжигают, то есть вырывается яма, котлован, ров глубиной не менее 30 сантиметров, в диаметре не более 1 метра. Үзең белән сулы савытлар янгын сөндергеч булырга тиеш. Шулай ук чүпне мишкә яндырырга мөмкин булачак. Аны янмый торган яфрак белән капларга кирәк. Шул ук вакытта барысы да күзәтү астында булырга тиеш. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Наил Мәгъдиев шәһәрнең мәгариф учреждениеләре янындагы автомобиль трафигын бәяләргә кушта. Кирәк булганда җәяүләр кичүләрен төзекләндерергә, ясалма тигезсезлекләр ясарга, билгеләр куярга. Мәләкәс Аръягы микрорайонында төзелеп килүче яңа мәктәп темасына да кагылдылар. Анда 5-нче класстан алып 11-нче сыйныф укучылары белем алачак. Яңа һәм иске мәктәпләр арасындагы ара якынча 800 метр тәшкил итәчәк дип билгеләде шәһәр мэры. Ата-аналар балаларның бу араны Как дети 5, 6, 7, 11 класса будут ходить в школу, которая находится в 870 метрах от этой школы? Всю голову сломали. Как же они будут ходить? А как они вообще по жизни будут ходить?
ногами или нет? Вот встаешь около 39-й школы и видишь новую школу. Мәләкәсар ягында яңа мәктәп төзи башламасалар, 3 сменада укырга туры килер иде дип аңлатты Наил Мәгдиев. Юл хәрәкәте куркынычсызлыгы буенча комиссия вакытында шәһәр юлларында билгеләр турында сөйләштеләр. Ул машина йөртүчеләргә ориентлаштырырга, хәрәкәт полосасына басу кагыйдәләрен үтәргә ярдәм итә. Билгеләрне 1 июльгә кадәр ясарга тиешләр. Быел шәһәрдә билгеләр булмаган яки алар искергән урыннарда 5 юл транспорт хәрәкәте булган дип билгеләп үтте Радик Кадиков. При восстановлении дорожной разметки предлагаем преимущественно использовать материал термопластик, который будет дольше сохраняться, чем дорожная краска. Хочу отметить, что четко видимая дорожная разметка помогает водителям ориентироваться на дороге, соблюдая правила перестроения, интервалы и приоритетность в движении. Билгеләр ясауга уңай һава шартларында керешергә планлаштыралар. То есть нанесение дорожной разметки рекомендуется при температуре плюс 10 градусов. При температуре плюс 5 градусов ее запрещено наносить. Поэтому, так как у нас дорожная разметка наносится в большей степени в ночное время, то есть на сегодняшний день пока не позволяет. Но в ближайшие дни к нанесению дорожной разметки мы приступаем. Не знаешь, как поступать, поступай по закону. Поэтому вот надо бы так, знаете, надо делать так, как написано в инструкции. Статистика күрсәткәнчә, юл билгеләрен вакытында ясау юл транспорт хәрәкәтләре куркынычын сизерлек киметә дип билгеләделәр юл хәрәкәте иминлеге комиссиясе вакытында. Лилия Гатина, Елена Камалова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Беларусь оя киемнәре күргәзмә ярминкәсе Чаллы халкын үзенең язгы җәйге коллекциясе белән сөендерүен дәвам итә. Өстәвенә монда төрек текстилен дә сатып алырга мөмкин. Сезне Муса Җәлил урамы 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтеп калалар. Проблемалы аяклар чыгып торган сөякләр яки киң табанлылар өчен шишелеш бар Беларусиядә җитештерелгән аяк киеме. Өстәвенә хәзер күргәзмәдә ир-атлар өчен дә, хатын-кызлар өчен дә язгы һәм җәйге коллекция, туфлиләре һәм ботинкалары күп. Данные туфли очень комфортные, подходят на любую полноту ноги и на такие проблемы, как выпирающая косточка, деформации пальцев. Обувь имеет красивую перфорацию по всей поверхности, значит вашим ножкам не будет жарко. Стелька анатомическая, подошва выполнена из качественного каучука, что дает амортизацию при ходьбе, снимая нагрузку на суставы. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый урын-җир комплектлары, мендәрләр һәм юрганнар, искиткеч сыйфатлы плетлар. Хорошего качества, за практичность берем. Я никогда не была на белорусской ярмарке, но мне очень понравилось. Первая примерка мне шикарно. Беларусь оя киемнәрен һәм текстильне Муса Җәлил урамы 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга була. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызга да уңышлы эш атналары телим. Приглашаем на зеленую неделю с 25 апреля по 1 мая. Саженцы, рассада, дачный инвентарь на выставке ярмарки «Дача, сад, огород» ВЦ «Экспокама». Аттестационный пункт «Надежность» – проверка качества материалов из сварки разрушающим и неразрушающим методами контроля, а также аттестация сварщиков и специалистов сварочного производства по НАКС. Телефон 70 76 20.